Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Һәм бу көннәрдә гомер бәйрәмнәрен каршылаучы һәр кемгә дә иң ихлас, матур теләкләребезне юллап калабыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр көнгә куанып, гомер итәргә насыйп булсын сезләргә. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хатлар белән танышабыз. Ике басу Арташ авылында яшәүче хөрмәтле кызыбыз, апабыз Фирдания Хәсәновага 55 яшь. Кадерле без, сине улуг бәйрәмең 55 яшьлек юбилеең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле гомер кичерүеңне телибез. Киләчәктә дә кияүбез Зөфәр белән мул, имин тормышта иңне иңгә куеп, бар канатлы булып яшәргә насыйп итсен сезгә Ходай. Яшәр елларың озын, барасы юлларың якты, сәламәтлегең корычтай нык, балаларың, оныкларың, туганнарың өчен күңелең һәр вакыт горур булсын. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Бездән теләк һәр чак яхшы сиңа, шатлык кына, гел изге. Туганнарың белән гөр килешеп, сау сәламәт яшә гомреңне. Кыз туган ул, сердәш, киңәшче, ярдәмче ул гомер буена. Якын итеп, энем, сеңлем диеп, кунак итеп дәшәр сыена. Кыз туган ул, газиз, кадерле, шушы үзе бәхет түгелме? Аралашып яшәүләр тату булып, гел җылытып тора күңелне. Гел шатланып яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәрәкәтле, матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Иң изге теләкләр белән сеңлең Сиринә, кияүбез Илнур, энең Радик, киленебез Гөлназ исеменнән, әниең Сәрия, абыең Рамил, бу теләкләргә кушылып, Гөлдәния Хәйруллина туган көн җырын яңгыратсагыз, бик шат булыр идек дип тамамлана котлау хаты. Ике басу Арташ авылында гомер итүче һәм үзенең бүген гел 5-ле юбилеен каршылаучы Фирдания Хәсәновага бездән дә изге теләкләр барып ирешсен. Якыннары янәшәсендә һәр вакыт кирәкле, кадерле кеше булып, озын-озак еллар гомер итәргә насыйп булсын үзегезгә. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары.
Сездән килгән котлау хатлары белән танышуыбызны алга таба дәвам итәбез. Тимершык авылында яшәүче Дәүлиева Нурзия Мөхәммәднур кызын 65 яшьлек юбилее белән котларга телибез дип яза безгә аның якыннары. Әни, бу сүз нинди телдә генә әйтелсә дә бер төрле яңгырый сыман. Чөнки аңа күпме наз, күпме җылылык, күпме хөрмәт хисе сыйган. Әниләр һәр вакыт үз балалары өчен җан атып яши, алар өчен диеп тырыша. Безнең дә әниебез шундый. Ул безгә бөтен әниләргә караганда да матуррак, ягымлырак, мәрхәмәтлерәк кебек тоела. Чөнки ул безнең әни. Әниебез кечкенәдән укытучы булырга хыяллана. Курчакларын гына түгел, эне-сеңелләрен дә тезеп утыртып, укытучылы уйнарга ярата. Түгел, пөхтә, кызыксынучан кыз әлеге һөнәрне сайлап ялгышмый. 37 ел хезмәт стажының 24 елын үзе белем алган Тимершык урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшли ул. Башта укыткан укучыларының балалары да белем ала аның классында. Укытучы хезмәтенең нәтиҗәсен эшләгән елларында гына түгел, менә хәзер лаеклы ялга чыккач та күреп тора ул. Белем бәйрәме дисеңме? Укытучылар көнен аласыңмы? 8 март бәйрәме якынлашамы? Яраткан укытучыларын котларга, ашыга укучылары. Димәк, тырышлыгың заяга узмаган. Синең укучыларың сине кайгыртып, күңелендәге үз урыннарын һәр вакыт сиңа бүлеп яши дигән сүз. Класстагы балаларны гына түгел, безне 3 кызын тәрбияләргә дә вакыт табарга кирәк иде шул әле әниләребезгә. Әтиебез Илгинар белән алар бу эшне җиренә җиткереп башкардылар. Шулай булмаса, бүген без өчебез дә гаиләле, менә дигән эш урынлы, йортлы җирле булмас идек. Алар безгә сабыр, тырыш, мәрхәмәтле, иманлы булганда гына тормышта үз урыныңны табып, аның бәхетле буласына төшенеп торасың. Кызганыч, әтиебез белән 34 ел бергә гомер кичергән әниебез көтмәгәндә тол калды. Әтиебез Илгинар бүген безнең арада юк инде. Бергә җыелышканда аны сагынып, яратып искә алабыз. Әниебез бүген 3 кызы, 3 кияүе, 9 оныгы янәшәсендә бәхетле картлыгын кичерә. Нинди генә авырлыклар килгәндә дә Аллаһы Тәгалә булышлыгына таянып, сабыр һәм көчле булып кала белә ул. Бүгенге көндә аның өчен иң кирәклесе сәламәтлек. Безнең әле тагын озак еллар әниебез янәшәсендә аның ярдәмен тоеп, шатлык борчуларыбызны аның белән бүлешеп яшисебез килә. Ходаем, шушы бәхеттән мәхрүм итмәсәң иде безне. Кадерле әниебез, юбилеең белән котлап, барлык иң матур чәчәкләрне бүләк итәбез сиңа. Һәм чәчәкләр янына иң изге теләкләр, сәламәтлек сиңа, озын гомер, күңел тынычлыгы, бәхетле картлык теләп калабыз. Син әле безгә бик кирәк, син әле безгә ныклы таяныч һәм терәк. Яратабыз сине һәм бик тә хөрмәт итәбез. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт, әни, барысы өчен рәхмәт. Сабыр булдың, гомерең үтә синең, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган изгелекләреңне булса иде, әни сиңа бәхилләтеп. Көндә иртән хәлне белә ул, әни. Көндә кичен хәл сораша ул, әни. Авыр чакта хәлгә керә ул, әни. Тик бер йөрәк барысында сизә ул, әни. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, дөньялыкта күр син савабын, тоеп яшә калган гомереңдә күңел назын һәр бер балаңның. Иң изге теләкләр белән кызларың Чулпан, Ләйсән, Зәлидә, кияүләрең Ленар, Айрат, Вилнур, оныкларың Фуат, Нәзилә, Зифа, Юсуф, Алия, Раяз, Азат, Әминә, Ямин, Хәлимә. Бу теләкләргә кода-кодагыйлар һәм барлык туганнар да кушыла дип тәмамланды котлау хатыбыз.
Юбилярыбызга бездән дә матур теләкләр барып ирешсен. Әниләренә атап язган балаларның һәрбер теләге тормышка ашсын. Бәхетле картлыкта, балаларыгыз янәшәсендә озын-узак еллар яшәргә язсын сезгә. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда, күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда, күзләрендә гөлләр Aydan miken, elle kıyaştanımı, Күзләреңә күчкән яктылык, балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып, балам диеп сөеп бер карасаң, butun dunyo kite yoqtirib. Yıraklarda sinden yaşasam da, yüreğimde her gün seni benim, bu jarımını sana bağışladım, merhametli gazi seniyim, bu jarımını sana bağışladım, merhametli gazi seniyim, merhametli gazi seniyim. Җырлы бүләк тапшыруының 3 февраль чыгарылышы ахырына якынлашты. Без сездән дә килер көннәрдә якыннарыгыз исеменә якты теләкле, җылы эчтәлекле котлау хатларын көтеп калабыз. Һәм без аларны бергәләп ияләренә ирештерәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Бүгенгә сау булыгыз.